Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина олға таба койбір темалар турында кыскача. Балыкчылар үлем белән уйный. Нойлы Магдыев бузга чыккан өчен җәзаны катгыйландырырга үндәде. Шолом РСВ зонасында булып кайтты. Сугышчыларга нәрсәләр тапшырдылар? Балыкчылар үлем белән уйный. Иртәнге киңәшмәдә Нойлы Магдыев бузга чыккан өчен җәзаны катгыйландырырга үндәде. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының көндәлек кисәтүләренә карамастан, кышкы балык тотуны яратучылар гомерләрен куркыныч астына куюларын дәвам итәләр. Тулырак киләсе материалда. Не понимает, что играет в рулетку со смертью. Это же игра в рулетку. Кичә боз yorulu аркасында онда калган 2 балыкчыга ярдәм кирәк булды. Гадәттән тыш хәл югары Ыслан районында булды. Бәхеткә үлүчеләр юк. Балыкчыларны судны ярдәмендә ярга китереп җиткерә алганнар. Иртәнге киңәшмә вакытында Нойлы Магдыев шәһәр сулыкларында профилактика эшләрен көчәйтүне таләп итте. Видимо, килограмм рыбы дороже человеческой жизни. Поэтому эту работу нужно проводить. Ваши люди должны быть не от случая к случаю, а круглосуточно там находиться. Предупреждать, профилактировать. А может быть, пора уже и наказывать. Шәһәр хуҗалыгы һәм халык яшәешен тәэмин итү идарәсе башлыгы Руслан Вилданов хәбәр иткәнчә, бүгенге көндә бузның калынлыгы 20-дән 30 сантиметрга кадәр тәшкил итә. Әмма бузга чыгу бик куркыныч дип ассызыклады ул. Структура льда неоднородная. В нижнем бьефе реки Кама, Нижнекамского водохранилища зафиксированы участки открытой воды. Проезжая, смотрю по дамбе ГЭС на нижнем бьефе, рыбаки находятся там рядом с открытой водой. До трагедии один шаг. Поэтому я прошу и требую, чтобы вы в этом вопросе более так жестко и принципиально подходили. Исегезгә төшерәм, юкка бузга чыккан өчен 1500 сумнан 2000 сумга кадәр штраф каралган. Шул ук вакытта республикада аны 20 000 сумга кадәр күтәрү мөмкинлеге карала. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тукай районының Калмаш авылында яшәүчеләр юл булмауга зарлана. Анда күп балалы гаиләләр өчен участоклар урнашкан. Ә менә юл юк диләр алар. Авыл халкына автомобильләрен өйдән еракта калдырып, кара җир буйлап барырга туры килә. Алар белән безнең төшерү төркеме аралашты. Паводки. Сейчас вот снега очень много, это уж немножко подтаяло. Так как нету трубы, которую должна уходить между перекрестками, не положили дорожники. Вот так вот такая ситуация, вот собирается вода. Гүзәл Хасанова күп балалы әни Калмаш авылында җир кишәрлеген аңа моннан 2 ел элек биргәннәр, йорт салырга булганнар. Бу урында юл юк, шуңа күрә машинаны участоктан ерак калдырырга һәм пычрак буйлап җәяү барырга туры килә ди ул. Моннан тыш ашыгыч ярдәм яки башка махсус хезмәтләр чакыру мөмкин түгел ди авыл халкы. Вот такая вот лужа у нас. Вчера приехала родственница, вышла из машины, решила пройти, как так темно, и прямо в эту лужу упала. Вся мокрая к нам зашла, вот пришлось переодевать, потому что по-другому никак не пройти. Тимур Хасанов мәктәптә укый, автобуска барып җитү өчен аңа көн саен күләүкләр һәм кара җир буйлап берничә 100 метр араны үтәргә туры килә. Тяжело пройти то, что и воды много, и заходишь с грязью. А это чтобы ручей шел, и вода уходила подальше, и он там, ручей туда идет. И так вот у нас вода выходит. Юлны ел сайын ясарга вәгъдә итәләр, әмма әлеге вазгыять үзгәрми ди халык. Барыннан да бигрәк участоклары ерак урамнарда булганнарга бәхет елмаймаган. Җәяү берничә километр бармас өчен алар төрле юллардан үтә алырлык машиналар белән узарга тырышалар. Ләкин бу да һәр вакытта ярдәм итми. Машина не доехала. Он все, встрял. Я с ребенком на руках. Сейчас пойду пешком. Вот такая ситуация. Это вот до самого низа все переулки вот таким состоянием. Так что дорог тут нету. Нам бы хотя бы вот эти проулки сделать, чтобы добираться до. А центральной улицы там вообще ничего нет. Одна грязь. Также и вот летом получается, после дождей. То же самое. Бирдә яшәүчеләр аларны ишетерләр дип ышана һәм киләсе сезонда үз йортларына яхшы юллар белән кайтып җитә алачакларына өметләнә. Лилия Гатина, Яна Вальдзуфен, Исиксанов, яңалыклар.
Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Сугышчыларга ярдәм итәргә һәм шәхсән гуманитар ярдәмне тапшырырга Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары һәм Ярчалы мэры җитәкчелегендәге делегация СВО зонасына эшлекле сәфәр кылды. Сугышчылар өчен нәрсәләр әзерләнгәнен киләсе минутларда сөйләрбез. Огромное спасибо от наших жителей Республики Татарстан, от москвичей, от всех россиян за вашу службу, что вы выполняете. Бу юлы шефлык ярдәме диңгез пехотасы подразделениеләренә һәм Төньяк группировкасының ВДВ подразделениесенә китерелде. Барысы да сугышчыларның үз соравы буенча җыелган 6 автомобиль, аларга запас частьләр, шулай ук йөк төялгән 11 КАМАЗ, төрле хәрби махсус техника, генераторлар, төзелеш материаллары, мичләр, көнкүреш техникасы, кием-салым, азык-төлек һәм башкалар. Большое спасибо вашим родителям, вашим мамам, вашим родным и близким, вашим папам, за то, что они воспитали вот таких мужественных сыновей и дочерей нашей страны. Родина у нас одна, Россия, и каждый на своем месте делает все, чтобы победа как можно скорее наступила. Делегация хәрбиләр белән аралашты, аларга бүләкләр тапшырды, сугышчылар түбәтәй һәм сәгать алдылар, ә кызлар чәчәкләр һәм милли бизәкле яулыкларга ия булды. Всем представителям большое спасибо. С домашним теплом, с домашней заботой мы сильнее становимся. Традиция буенча чара чәй ичү белән тәмамланды. Моннан тыш хәрбиләр өчен концерт әзерләнде. Эш визиты кысаларында делегация Курск өлкәсендә Чололы Россия герой Сергей Чебнев һәйкәленә чәчәкләр салды. Лилия Гатина, яңалыклар. Аллергия сезоны башланды. Табиблар сүзләренчә, хәзер агачлар чәчәк атачак, апрель башында үләннәр пәйда булачак. Алар поленоз китереп чыгарга мөмкин. Бу авырудан олылар да, балалар да интегә. Безнең хезмәттәшебез ата-аналарга нинди симптомнарга игътибар итәргә һәм чәчәк ату чорында баланың хәлен ничек җиңеләйтергә кирәклеген белде. Артурның аллергиясе 5 яшеннән барлыкка килгән, бала еш авырый башлый, симптомнар салкын тиюгә охшаш булга. Бу йөткерү, тымау, температура. Нам назначали антибиотики, все препараты от ОРВИ, ОРЗ. Конечно, мы долго лечились, но помогло нам в первое время. А затем опять у него через 2-3 месяца начались те же симптомы. На что в итоге я потом поняла, что у него, скорее всего, аллергия. Артурда үй тузанына һәм кайын сиркәсенә аллергия булуы ачыкланган. Табиб Светлана Фахриддинова әйтүенчә, нәни пациентларның симптомнары бүген катлаулана. Беренче тапкыр ачыкланган аллергияле балалар саны арта бара. Если раньше дыхательная аллергия была уделом возраста где-то 4-6 лет, то на сегодня у детишек глазки чешутся, нос закладывает, мамы замечают в сезон в возрасте до года. Әмма сабыйларга үзенчәлекле диагностика, иммун системасы өлгергәч 1 яшькә җитәрлек кенә үткәрергә мөмкин. Поленозга килгәндә ул үзен төрлечә күрсәтә ала. Тымау, конъюнктивит, йөткерү, тын кысылу рәвешендә. Табибларның сиркәләренең катнаш реакцияләр бирүе борчый. Перекрестные реакции могут быть, например, у деревьев с фруктами, которые имеют косточки, мы так и называем косточковые. Если говорить про травы, это злаки, а злаки это каши, хлеб, выпечка, то, что очень употребляется интенсивно. Шулай ук диета сакларга гипоаллерген көнкүреш алып барырга, хайваннарны өйдә тотмаска кирәк, чөнки алар сиркә алып керә ала дип киңәш итә медицина хезмәткәрләре. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.